Бүтән дөнья башкортлары корылтайы игълан итте бит инде. Башкорт тарихи елы дип игълан итте. Методик күрһәтмәләр, кәңәшләрен биргән һәм шул исәптән унда нинди юнәлештәрдә эш алып барырга һәм баһалау критерийлары, баһалау билдәләре бар бит инде. Унда шулай ук Википедия тураһында ла пункт бар. Википедия мәкаләләре язган өчен урындагы оешмалар, корылтайларга бал өстәләсәк, шул юнәлеште аткарып, тормышка ашырып сыгу өчен безнең Башкорт Википедиясында Башкорт тарихи елы дигән аерым проект индерелде, асылды. Ул проектта корылтай тәкъдим иткән темалар 12-нче Башкорт кавалерия дивизиясе, Төньяк Амурдары, Муса Муртазин ялдаштары һәм шулай тарихи башкорт шәхестәре, юбилярдар, быелгы елгы юбилярдар, да шундый темалар ингән, бөтәһе барлыгы без 10 тема индердек. Башкортстан авылларында индердек без үзебезнең тәкъдим менән. Монда бүтән дөнья башкортлары корылтайы тәкъдим иткән темалар бар һәм без Башкорт Википедиясы тәкъдим иткән темалар бар. Шул исәптән бер тема ирекле. Һәрбер урындагы корылтайлар, һәрбер оешмалар урындагы улар үзләре нинди теманы мөһим дип исәпләй, шул темага мәкалә яза алалар инде.